Telefonumuzun Şirat'tағы қонақлары студияда достар. Siz indi аларны танып та өлгергәнсездер. Bu TMTV телеканалының алып баручысы, Татар эстрадасының популяр җырчысы Мөнир Рахмаев. Bu вакытта зал инде шартлар иде алкышлардан. Һәм аның улы дип уйлый күрмәгез бүген бөтен кеше балалар белән булгач, аның коллегасы, якын дусты Кәрим. Кәрим Ганиев. Алкышлар. Сәлам. Исәнмесез. Мөнир, сөйләп кит әле. Кәрим белән танышу кайчан башланды, ничегрәк булды бу? Biz Кәрим белән таныштык, больниста таныштык инде, анда безнең хәйрия концерты узган иде. Кәрим дә анда җырлаган иде. Аның теләге булган иде җырларга сәхнәдә, зур сәхнәдә. Һәм инде икенче мәртәбә килгәндә инде без аның белән анда бер җыр яздык, бергә җырладык. Хәтерлисеңме? Алмагачлары җырын җырладык. Дуэт белән. Дуэт белән җырладык да, менә фотолар да бар. Бигә җырладык, аннан соң ничектер менә без менә шулай аның белән инде телефонда, ничектер менә балалар саныкысы узды. Быел Аллага шөкер әйбәт менә узды. Без менә Кәрим белән Аккаен җырын башкардык. Бик күңелле итеп җырладык, биедек, рәхәтләнеп. Кәримнең кәйфләре күтәрелде, сәхнәгә чыккач, халык күп күрде, шундый рәхәтләнеп. Бик әйбәт булды. Миңа ошады. Син ошады бит, әме? Ошады. Әйбәт. Кәрим, менә әлеге сәхнәдә чыгыш ясаганнан соң үзеңнең дә Мөнир кебек җырчы буласың килә башламадымы? Килә башладым. Син моңа җырлап йөри идеңме? Җырлап йөри идем. Син менә Мөнирнең хәрәкәтләре артыннан өлгерәсең, ул инде тегеләй кылана, булай кылана, микрофоннан ишарта. Мөнир абый кебек булдыра алмасам да, мин аның җырларын, биюләрен бигрәк тә яратам. Иде минем караоке бар, караоке җырлап биим, кичкенәдән биргә яратам. Менә без бергә җырлыйбыз, бөтен yerдә инде анда-монда. Менә күрәм, әкренләп ул үсә. Үсеп бара, биюләре дә, җырлары да үзен сәхнәдә ничектер әйбәтрәк тота башлады. Шуңа күрә аңа уңышлар теләп калам, Алла бирсә, аңа инде булышыр монда. Алла бирсә, киләсе җырларда инде. Кәрим, син ничек уйлыйсың, менә Мөнир әйбәт җырчы икән, син дә бөтенебез беләбез. Бу булай әйбәт егетмисең? Бигрәк тә әйбәт. Дус буларак ул сиңа инде ошый, кеше буларак. Әйе. Миңа шәпә белән китте менә бу. Шәпә. Мөнир ничек тә инде Кәримнең күңелендә бик дуслар шуңа күрә. Ачкычлар табырга тырыша. Менә Мөнир сөйләп кит инде, син бит инде эстраданың буйдак егете. Ничек уйлыйсың, син инде гаилә корырга әзер микән? Бу хәзер телевизор каршында утырган меңләгән кызларны борчыган сорау, мин аны бирми китә алмыйм. Ну, хәзер миңа 27 яшь, кемдер әйтә, менә әле 3 ел бар, 30-га хәтле. Минем бит хәзер җырым бар. Тулмаган. Мин әле яшь, 30 тулмаган. Юк инде, ничек килер, булыр, булмаса булмый. Пока хәзер инде эшләп йөрибез. Хәзер гастрольләр, яңа җырлар, альбомнар чыгарабыз. Шуңа күрә Алла бирсә, дип уйлыйм, минем мәхәббәтем җитәр кайдыр йөри, бер якка йөри, килеп җитер. Булыр әлбәттә. Син бармы, кемне яратасың? Булыр. Кәрим, син инде таптыңмы, сиңа ошап торган кыз бармы? Бар. Бар име? Син менә Мөнирдән киңәшләр сорап карамыйсыңмы, кызлар күңелен ничек яуларга? Менә Мөнир әйдә синнән кыска гына мастер-класс, кызлар күңелен яулар өчен Кәримгә. Иң беренче рәттә нинди егет булырга кирәк кызга ошар өчен? Нинди егет булырга кирәк? Ничек? Мин күп матур киенеп йөрергә кирәк. Хәзер күбесе бит карыйлар, ничек киенәсең, әйме? Ничек менә үзеңне күрсәтәсең дә. Аннан соң инде карыйлар, күңелең яхшы булырга тиеш, менә бу күңел турында инде ул беренче урында инде тора. Ну, хәзер дип уйлыйм шулай, акча, машина, квартира булсын, әйтәләр инде, күңелгә беркем дә карамый. Аннан соң карыйлар. Акча, машина, квартира ул бит әле 30 яшьтә, әмма Кәрим яшендә әле күңелгә дә карыйлар. Аңлашылды инде, әйе. Аңа инде хәзер матур әйтеп, анда шигырьләр сөйләргә кирәк кызларга. Шулай әйбәт, менә шулай. Йолдызлы кешеләр күрсәтергә. Әйе, җырларында менә шундый матур гына. Туган тормыш шундый җырларга кирәк аларга. Юк, бар җыр. Мин сине яратам, бик әйбәт җыр. Бу темадан кайтыйк әле, Мөнир бик хискә бирелеп китте, име? Ләкин иң мөһим сыйфат Мөнир кешедә ул менә Мөнирдә без аны бик хөрмәт итәбез, студиябыз белән, телеканалыбыз белән ул сүзендә тора белү. Әйтте икән, Мөнир ул сезне эшләячәк. Бу аның шәп сыйфаты. Хәйрия турында сүз чыккан икән, әйдәгез, хөрмәтле телевизор караучылар, без дә әлеге эштә үзебезнең өлешебезне кертик, телефоннарыбызны алыйк. Дуслар, сез дә әлеге эштә катнаша аласыз.
бары тик бергә булган очракта гына без әлеге марафонны файдалы итеп үткәрә алачакбыз. SMS язу бүлеген ачып БФ НАС сүзен экранда күргән кыска номерны язып, үзегезнең күпме акча күчерергә әзер булуыгызны шулай ук күрсәтеп, SMS җибәрергә кирәк. Әлеге көнне җыелган барлык SMS-лар һәм партнерларыбыздан алган барлык бүләкләр НАС хәйрия фондына күчереләчәк. Рәхмәт. Әйдәгез хәзер. Җибәрдем. Син молодец, Мөнир. Әйе. Әйтегез, Без беләбез сезнең тиктормас егетләр икәнегезне. Мөнирнең фирменный биюләре Кәримгә дә бер нәрсәдә тормый. Бәлки син бүген Кәримгә яңа трюклар белән мастер-класс бирсең, Мөнир, син әзерме? Аллы гілі ұтлар бүгінде бейт біргәбіз Күрешірге, сірләшірге, бейірге деп келгенбіз Ойламада, ұялмада тұрмайбыз әйді қарап Егідер ме, қыздар мекен, кімдер екен ұстара Бас, әйді бас, бейбейін тұқтама Түндер бойы көңі ай, шая көрі еплама Бас, әйді бас, бейбейін тұқтама Түндер бойы көңі ай, шая көрі еплама Егетләр, менә күреп торам сезнең буш кул белән килмәвегезне. Нәрсәләр бу, әйдәгез? Әйдә, Кәрим башлый, әйдә. Миннән балаларга менә шушындый бүләк. О, Кәримнән менә НАС фондына балаларга менә шушындый бәхет кенә китерүче, аның бәхет кенә чакыручы дагасы да бар име? Әйбәт. Һәм мин дә бүләк ясыйм әле. Мин дә бүләк белән килдем. Менә балаларга менә шундый нормальный, менә шундый уенчыклар. О, молодец. Рәхәтләнеп уйнасыннар. Өйрәнергә, дөньяны танып белергә. Дөрес. Бүләкләр алу һәрвакыт күңелле име? Хәзер мин Кәрим сиңа да шулай ук үзебезнең төп партнерыбыз Татарстан китап нәшриятыннан бик матур китаплар тапшырам. Өйгә кайткач син аларны укырсың, татарча, русча, инглизчә бик шәп китаплар чыгаралар. Рәхәтләнеп укы. Тагын безгә күрешергә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт әлеге марафонда катнашуыгыз өчен. Сезгә бик зур рәхмәт ТМТV каналына шундый безне чакырганыгыз өчен Кәрим белән. Кәрим дә килде бүген әзерләнде. Молодец. Һәм инде менә без бергә инде булсак кына ярдәм итә алырбыз балаларыбызга. Шуңа күрә бергә булырга кирәк. Һәм инде балаларга инде менә шулай итеп ярдәм итәргә кирәк. Хәйрия концертларында инде хәйрия концертларында катнашырга кирәк, булышырга кирәк. Һәм инде там бер кат балаларны яратыгыз, һәм инде хөрмәт итегез. Шулай итәбез. Рәхмәт, Мөнир, рәхмәт, Кәрим. Тамашачылар, сезнең дә исегезгә төшереп үтәбез. Бу хәйрия марафоны һәм Мөнирнең сүзләренә кушылып, сез дә әлеге изге эштә үзегезнең өлешегезне кертә аласыз. Хәзер әйдәгез, бик күп сөйләнгән, бик күп тапкыр каралган һәм яратып каралган балалы солянка проектыннан Мөнир белән Кәримнең чыгышын карап үтик. Карыйбыз. Marşı alalız. Kerim Ganiyev. Haydi bana başla. Yaşasın sağınıp kayın Güttü balam Mayayın Nek bulmadık İkenler biz Min sanduaş Sin kayın Bir geçirimiz. Nek bulmadık Nek bulmadık Min sanduaş Sin kayın Alkışlar dostlar. Nik bulmadı. Nik bulmadı. Min sanduaş Sin kayın Ola. Bir bırak haydi gittik. Hoppa. Alkışlayın dostlar. Uli.